Бала табу өлкәнәргә тиешле шартлар тудыру, пенсияда эшләү һәм социаль контрактлар. Демография милли проектын тормышка ашыру уңаеннан республикада нәрсәләр эшләнә. Проектның беренче нәтиҗәләре нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә демография дигәндә күпләр гадәттә бар тик бала табуны гына күз алдында тота. Аңлатып китсәк иде, менә бу демография милли проекты үз алдына нинди бурыч һәм максатлар куя? Милли проекты буенча мин әйтеп китим, отшыймы? Шуннан да 2019 елда милли проектларның тормышка ашыру башланды. Шушы эш буенча күп кенә нәтиҗәләр дә бар безнең. Әйтеп китергә кирәк, безнең Татарстан Республикасы менә шушы узган елның нәтиҗәләре буенча Россия күләмендә 3нче урында. Шуңа күрә демографияны аңлатып китергә кирәк инде ул бала табу гына түгел, сез әйткәнчә. Ул инде иң беренче башлана безнең өлкән буын кешеләрдән аларның яшәү шартларын яхшырту һәм аларны зак яшәтүдән. Аның шушы өлкәдә инде без эшләдек бик күп республикада. Безнең районга да, барлык районнарга да кайтты федераль бюджетына алынган Лада Ларгус машиналары. Алар кайтты махсус өлкән кешеләрне, 65 яшьтән югары кешеләрне диспансеризациягә йөртер өчен, аларны шушы эшне оештыру өчен мобиль бригадалар төзелде һәрбер районда. Монда бу мобиль бригадаларга керде безнең социаль хезмәткәрләр дә, монда фельдшерлар да эшләде, монда ФАП акушерский пунктларда халыкны кабул итте врачлар, табиблар. Зур гына менә республика буенча 37 меңгә кешене без сентябрьдән башлап кына әле йөртә алдык больницага. Димәк, киң кырлы эшчәнлек алып барыла. Менә аерым алганда үзегезнең районда да әйтеп киттегез, сез генә сез дә әйтеп китегез әле. Менә ниндирәк юнәлешләр буенча хәзергә дөрестән дә алга китеш бар дип әйтеп була икән. Мин инде үз чиратымда әйтәсем килә инде, менә бүгенге көндә республикада шәһәр һәм районнарында эшләп килүче мәшгульлек үзәкләре аша демография проектын тормышка ашыру максатында безнең өлкән буын пенсия алды яшендәге гражданнарыбызга белем бирү һәм өстәмә белем бирү юнәлешендә. Менә бу юнәлештә безнең 19 елда бик матур гына эшләр башкарылды. Безнең бу юнәлештә пенсия алды яшендән дә булучы 1351 гражданнарыбызга белем бирү каралган иде. Безнең менә бик матур гына эшләү нәтиҗәсендә инде Татарстан хезмәт мәшгульлек һәм социаль защита министрлыгы тарафыннан куелган таләпләрне туры китереп, без барлыгы республикада 4774 кешене укытуга ирештек. Ниндирәк һөнәрләрне үзләштерделәр икән? Монда төрле һөнәрләр бар. Әйтергә кирәк, мин инде Күкмарадан үзем, мәсәлән, безгә бу пенсия алды яшеннән әйтергә кирәк 11 безнең гражданыбыз мөрәҗәгать иткән иде безгә. Булар безнең дә Күкмара тегү фабрикасыннан без ары 11сенә белем биреп, матур гына белешмәләр тапшырып, бу көндә алар матур гына үз эшләрен саклап калып, үз эшләрен дәвам итәләр. Менә республикада да мин әйтәсем килә инде 4774 кешенең монда әһәмияте шунда, алар үз эшләрендә калдылар, бу көндә үзләрендә өстәмә хезмәт хакы булдырдылар һәм үз эшләрен дәвам итәләр. Менә бу юнәлешнең әһәмияте шунда ул гына да түгел. 2020 елда безнең бу мөмкинлекләр тагы да киңәйтелде. Хәзер инде безнең пенсия алды яшендә генә гражданнарыбыз түгел, 2020 елдан безнең 50 яше тулган һәм аннан өлкән булган барлык гражданнарыбыз да бу юнәлештә уже бу программада катнаша алалар. Пенсия яшен үзгәртү димәк бу очракта чагылыш тапмаган. Әлбәттә. Әйдәгез әле видеоязма карап алабыз, аннары дәвам иттерербез. Демография программасы безнең милли программа узган ел кабул ителгән. Ул бик мөһим һәм бик катлаулы программа Россиядә. Ул иң мөһим программадыр бөтенсенә караганда. Без демография проблемасын хәл итсәк, безнең күп санда яшьләр туып, алар сәламәтле, акыллы, әйбәт кирәкле һөнәрләр белән белеп үссәләр, әлбәттә безнең хөкүмәт, безнең дәүләт, безнең халык көчле булачак һәм тормышны алга алып барачак, икътисад та үсәчәк һәм күп проблемалар шешеләчәк. Бу проблемалар турында
һәм ничек аларны хәл итәргә, шул проблемалар буенча бик әйбәт иттереп безнең Россия президенты Владимир Владимирович Путин үзенең юлламасында ике атна элек бик әйбәт иттереп, аңлашыла торган иттереп, халыкка аңлашыла торган иттереп, барсын әйтеп бирде. Һәм озын сүзнең кыскасы, безгә Россиядә гаиләне үстерергә бик сыйфатлы, эффективный, сыйфатлы, зур әйбәт программа төзәргә, кабул итәргә һәм шуны тормышка ашырга кирәк дип әйтте. Менә шул юнәлештә эшләргә кирәк дип уйлыйм. Һәм бу программа эшләп тә килә. Марат Бариев иде бу, Россия Дәүләт Думасы депутаты. Илфат әфәнде, менә әгәр дә бу проектлар тулайым алганда демография турында сүз йөрткәндә, әлеге юллар белән дөрестән дә үстереп булыр микән демографияны? Ел саен бит инде безнең барыбер бу проблема иле бездә тулайым алганда актуаль мәсьәләләрнең берсе һәм соңгы елларда бигрәк тә. Менә хәзер бездәге статистика буенча үлүчеләр туучылары караганда күбрәк. Бу әлбәттә программалар кирәк, проектлар кирәк, һәм аның финанслары да кирәк. Ләкин аның белән генә без кризисны хәл итә алмаячакбыз. Менә мин үзем инде ул яшьтән үзем без нинди акча өчен апайтмады балаларны. Балаларны аны ниндидер 600 сум, хәзер 600 ничә сума күтәрделәр, 616 сума күтәрделәр. Беренче балага да түли башлаячаклар. Аның өчен кайтмыйлар баланы. Баланы аны үзенең менә кеше бездә беләсезме, бу мондый проектлар белән генә эшләргә мөмкин булыр иде. Бездә соңгы вакытта, соңгы елларда гаилә институты аксый. Хәзер аерылышучылар бик күп. Менә миндә мәгълүмат таптым монда килгәнче, һәр 6нчы бала тулы булмаган гаиләдә тәрбияләнә икән. Менә бу бит бер дә дөрес әйбер түгел. Менә шулар турында уйлар ки, ни өчен гаилә институты аксый? Безнең беренчедән мораль этик проблемаларыбыз калкып чыга, һаман да орта бара, тирәнәя бара, һәм киләчәк куркыта. Мин хәерче үстермим әле дигән принцип яши авылларда, кешеләр халыкта. Шуңа күрә менә шуны уйларга кирәк. Һәм беләсезме, менә бу хәзер ана капиталы дибеземе бик әйбәт әлбәттә, бик әйбәт. Менә пенсия реформасы белән без бүген сөйлибез, демографик кризисны хәл итәбез, демографик проблемаларны хәл итәбез. Менә укытабыз, өлкәннәргә эш тәэмин итәбез, аларны җәлеп итәбез, спорт җәлеп итәбез. Ләкин пенсия реформасы белән безнең илебездә һәрбер кешедән ким дигәндә 1 миллион сум акча дәүләт кесәсендә кала. Менә аңа карап гомер озынлыгы артмады. Һәм икенче нәрсә, менә баланы ана капиталына кызыгып алып кайтмыйлар дип әйтәмәйме? Дөрестән дә шулай. Эко проблемасы. Юк, ансы аңлашыла, ләкин аның түләнмәве караганда барыбер яхшырак бит инде. Яшь аналарга, мәсәлән, яшь гаиләләргә һәм күпмедер дәрәҗәдә бәлки шикләнгән кешеләр һәм өстәмә ниндидер чыгымнары, шул ипотека булганнарга бу бит инде өстәмә ярдәм дигән сүз түгелме? Ләкин мин үзем ышанмыйм. Әгәр менә әйдәгез, менә шушы 600 меңне алыйк әле, бала апайтык әле дип уйлаган гаиләләр бардыр дип бардыралар. Менә әйдә шушы форсаттан файдаланып калыйк, барыбер да апайтасы инде без аны, барыбер да дип әйткән очраклары бардыр. Ләкин менә шушы акчага гына кызыгып, бала апайту очраклары инде ул андый очрак була икән, бу инде сырхаулык дип атала. Дөрестән дә шулай, һәм әле тагын бер мөһим фактор бар әлеге демография милли проектында, ул да булса социаль контрактлар. Айгөлнең безнең ялгышмасам социаль контракт буенча эшчәнлеге династияга күчербез, Айгөлдән башлыйк әле. Әйе, миңа октябрьдә тәкъдим иттеләр шушы социаль контракт төзергә. Бик җайлы гына документларны тапшырдым һәм тиз арада ярдәм күрсәттеләр. 20 мең күләмендә акча бирделәр. Миңа үземнең хоббимны үстереп җибәрергә, мин бәйлим, кул эшләре эшлим һәм 13 меңнән машина алдым. Калганына материаллар сатып алдым. Аңлатып китик әле, социаль контракт нәрсә ул? Нинди җаваплылык бар анда? Нәрсәләр килешәсез сез анда? Сез ниндидер бурычларыгыз бармы аерым дәүләт алдында? Монда самозанятый булып теркәлү кирәк. Мин теркәлдем, тоже җайлы гына. Һәм соткан әйберне күрсәтеп кенә барасың инде, һәм налогы тотылып бара, 4% кына. ИПО да кирәк түгел.
бик җайлы, уңайлы. Мен тоже әзрәк өстәп кенә китим Айгөлгә, чөнки социаль контрактларны ул социаль яклау бүлеге аркылы эшләнә торган эш. Минем әйтеп китәсем килә инде, что элегрәк матди ярдәм дигән әйбер бар бит инде күрсәтелә торган халыкка дип әйтик инде. Һәм матди ярдәмне элек биреләдер иде. Ана аладыр мохтаҗ гаилә, ашап бетерәдер дип әйтик инде. Һәм яңадан күпмедер вакыт үткәннән соң яңадан безгә килеп җитәдер иде, тагы матди ярдәм сорыйдыр. Һәм шундый менә турыш гаиләләрнең дип әйтик инде ачулары киләдер. Нишләп һаман бер үк кешеләргә сез ярдәм күрсәтәләр? Алар бит ялкаулар дип әйтәләр безгә, име? Менә шуңа күрә чынлап та хөкүмәт хәзер үзгәреш кертте бу матди ярдәмне күрсәтүгә. Һәм ул бүгенге көндә узган ел менә башланды бу эш. Ул күрсәтелә социаль контракт нигезендә генә. Һәм аның нәтиҗәсе булырга тиеш. Контрольдә тота димәк. Эш кешене эшләтү. Кеше эшләргә тиеш үзе. Өйдәге кешене, бала карап утыручы аналарны эш белән җәлеп итү. Ул әни генә булырга мөмкин түгел. Ул ялгыз кеше дә булырга мөмкин. Но кем булса да, ул хезмәтен куярга тиеш һәм үзе дә тырышырга тиеш. Менә аны инде эшләгән кеше үзе аңлый. Шуңа күрә менә Айгөл дә аны үзе аңлаган, дөрес итеп кабул иткән һәм самозанятый булып теркәлү аның бер авырлыгы да юк. Тагын кемнәр моның белән файдалана, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянуны тапшыруы реклама киткәнче без шул социаль контрактлар, ярдәм турында сөйләшә башлаган идек. Динар, син ниндирәк эш башлап җибәрергә җыенасың һәм шулай ук менә бу демография милли проекты сине ничек кагылды? Инде районыбызның мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать иткәч, миңа шундый проект бар икән аңлаттылар. Үзең акча алып, шундый үзеңнең бизнесыңны ачу аңлаттылар инде. Ниндирәк юнәлеш буенча эшлисең һәм күпме акча алырга мөмкинлек бар? Ачып җибәрү өстендә генә эшлибез. Акчасын алдым инде. Бытовой химия сату. Сер булмаса күпме бирделәр һәм эшне алып барырга җитәме бу акча? Бу җитә, башлап җибәрергә җитә инде. 117 мең башта бирелде. Инде 20-нче елга күчкәч, тагын арттырганнар ул акчаны, тагын миңа 27 мең өстәп бирделәр. Бу әлеге суммага димәк син инде тулайым проект төзеп, әлеге эш буенча барысын да башкара аласың. Эшләп башлап булай. Һәм бу очракта әле аерым өлкә дип әйтик инде аерым юнәлеш, ул да булса инвалидларны шулай эш белән тәкъдим итә. Наил әфәнде, сездән сорап китәсе килә. Менә бу проект кысаларында һәм гомумән алганда эш белән тәкъдим итү эше хәле ничегрәк хәзер? Biz iş bilen takmin etу fondu bilen Sokurlar Uyuşması'nın şartnaması var. 19. yılını bizning iş предприятиеда Şistay'da, Kazan'da, Yılaboga'da şartnama tüzedik. Onda kişilerge yanğa kişilerini, yanğa invalidlerini, ide oturuşlarını işe alır için istemez zarplatını tülüler. Muratlık tüler için fond bilen təmin etу fondu akça biri. Bu yılda onların biz tağın nərsəşli başladık. Yıl Alaboğa предприятиесі, bizning Nijnekamskida hem Şallı'da предприятиебіз yok. Onda ofisqa biz предприятие ketire işlerini kurmavşiler ilerine qaytıb işleyler de şul işine geri qaytarıb bererler. Şunun için zarplata alırlar. Şunday iş başladık biz. Onda işini bu yıl көбәйтергә ойладык. Фонд занятости фонд эш белән тәэмин итү безнең белән шартнаманы төзә 24 елга хәтлек. Безнең башлаган без шул 50-ләп, 100-ләп кеше күрмәүчеләр эшли башлаган. Аны без киләчәктә берничә йөз кешегә хәтлек үстерергә тиеш. Аеруча нинди һөнәрләр? Анда щеткалар җыялар, массаж щеткалары җыялар. Аннан соң прищепкалар һәм төрле кечкенә детальләрне җыю буенча. Киләчәктә без аны уйлыйбыз инде менә Түбән Камада да яңа группа кешеләр кирдешкә, Яршалыда да предприятие булмаган җирдә, Казанда да һәм бүтән җирдә дә арттырырга уйлыйбыз. Әлегә әйтергә кирәк 100-гә якын кеше шулай эшли һәр безнең.
Мында ярдәм турында да сүз булды. Асад әфәнде, ничек сойланып алына бу кешеләр? Ниндирәк критерийлар бармы? Мен игътибар белән тыңлап тордым. Менә бу көндә бик кирәкле безнең физик мөмкинлекләре чикләнгән затларыбызны, бу чиракта инвалидларны дип әйтәбез. Нишабит эшкә урнаштыруның төп юнәлешләреннән берсе менә үз эшеңне мәшгуль итү, шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнү. Шулай бит. Монда чиракта безнең әгәр дә физик мөмкинлекләре чикләнгән зат безнең мәшгуль үзәгенә килә икән, үзенең теләген белдерә икән, үзенең эшен ачу буенча без әле аның инде беренче чиратта инде аның физик мөмкинлекләрен тикшерәбез. Сәламәтлек саклау органнары биргән белешмә нигезендә аннан соң белеменә карыйбыз, теләгенә карыйбыз һәм шул максаттан соң без аңа уже үзенең сайлаган һөнәре буенча бизнес план төзергә тәкъдим итәбез. Әгәр бу бизнес планнар безнең һәрбер мәшгульлек үзәгендә экспертлык комиссия тарафыннан тикшерелә, экспертлык комиссияләр инде үзләренең уңай бәясен биргәннән соң бу бизнес планга аларга үзләренең эшен ачарга тәкъдим ителә. Һәм алар үзләренең эшләрен ачалар. Инде үзләренең эшен ачып кайтканнан соң без аларга 145,000 күләмендә акчалата субсидия бирәбез. Күп кеше киләме һәм барысының да бары 2019 елны безнең менә республика буенча 15 инвалидыбыз үз эшен башлап җибәрде бу өлкәдә. Алсу ханым, менә бу юнәлеш буенча шулай ук тагын бер мөһим өлеше бар дип әйтик инде. Ул да булса инвалидлар белән, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр белән утыручылар. Сиделка проекты дип әйтик. Бу пилот проект, алышмасам безнең республика өчен әлеге юнәлештә нинди эш башкарыла? Мен инде ул категорияга күчкәнчә, иң беренче Динар турында гына әйтеп китим. Менә без аңа уңышлар телик, чөнки аның хыяллары бик зурдан. Ул планнары бик зурдан, уңышлы булсын. Һәм ул күптән түгел генә әле өйләнгән егет. Шуңа күрә әле демография аның кулында дип әйтергә кирәк, уңышлар. Инде сезнең сорауга кайтканда, минем шуны әйтәсем килә, чыннан да бездә республикада башланды менә авыр хәлдәге инвалидларны, урын өстендә ятучыларны карарга, аларның тәрбияләргә курслар, өйрәтүләр, школа ухода дибез инде без берсе, берсе школа сиделок. Менә һәрбер районнан анда инде бу эш башланды. Пилотный проект чыннан да әле алар 7 район һәм 13 район берсендә, 13 берсендә. Но менә мәсәлән без пилотный район булмасак та, без барыбер бу юнәлештә эшлибез. Инде без менә шушы инвалидларның туганнарын чакыртып, алар белән ой сайын өйрәтәбез, аларны өйрәтер өчен чакырабыз врачларны, табибларны, фельдшерларны. Алар инде аларга ничек кирәк тәртибен бөтенесен өйрәтеп, күрсәтеп, дөрес юнәлеш күрсәтәләр. Әлеге эш башлангыч этапта гынамы әле? Бу башланды 19-нчы елда, менә хәзер дәвам итәчәк һәм өйрәтә торган безнең кеше саны артачак инде. Өлкән буын белән эшләү шулай мөһим. Илфат әфәнде, менә без балалар турында әйттек, яшь гаиләләр турында. Өлкән буын мәсьәләсе әлеге проект кысаларында сезнеңчә шулай ук чынбарлыкта менә ничек реаль тормышка ашырылакмы? Әлбәттә, бу программаларны менә шушында килер алдыннан мин әйбәтләп танышып чыктым. Әлбәттә, шушылай эшләү кешеләрнең эшкә җәлеп итү, мәшгульлек булдыру һәм өлкәннәргә игътибар итү бик әйбәт. Бик яхшы программа, ләкин ул менә теге минем һәр вакытта да ниндидер бюджетта, ниндидер менә шулай глобаль масштабта проектлар башлана икән, һәм һәр вакытта да ниндидер шигем кала. Бу теге күз бәяүчелек өчен генә, өстен генә бар булып чыкмасын иде. Ниндидер теге нәтиҗәсе булса иде. Менә бу чиракта да әлбәттә менә өлкәннәргә бүген игътибар юк дип әйтеп булмый. Игътибар бар. Аларның мәсәлән шул авылларда менә шушы аларны тәрбияләүчеләрнең беркетеп аларга игътибар бар. Ләкин менә ничектер бүгенге көндә менә былай гына менә бер пункт дип кенә карап булмас иде. Глобаль масштабта карарга кирәк. Ил күләмендә карарга кирәк бу проблеманы. Һәм анализларга карарга кирәк. Менә Алмаз, сине котлык даимә бирыштан әле күптән түгел генә сезнең икенче балагыз туды бит әйме. Сез аны ана капитал өчен кайттыгызмы? Юк. Менә шушы җавап. Дөрестән дә шулайдыр, бәлки. Кемнәрдер әйткәнемчә инде монда бала табу мәсьәләсендә акча алу максатыннан түгел, шул ук шартларны яхшырту турында да уйлыйдыр инде. Кемдер өчен мәсәлән шул ук
10 мең, 20 меңдә ниндер өстәмә эш ачып җибәрү өчен яхшы сәбәп булырга мөмкин. Әгәр дә аларның мөмкинлекләре юк икән һәм нәкъ менә бу түләүләр тоткарлап тора икән әлеге эшне башларга. Менә Айгөл әйтте, минем өчен хобби гына ул диде. Ләкин ул үзенең хоббиен һәм хыялын тормышка ашырды. Кем белә, бәлки ул киләчәктә аңа зур ниндер бер бизнеска әйләнеп, әле шул өлкәдән дә ярдәм итер. Айгөл, шулаймы? Менә шушы мөмкинлекләрне пропагандалар кирәк. Аны белмәүчеләр дә бар әле. Менә шушы мөмкинлекләр, шушы программалар бар. Менә шулай эшләп карагыз, менә шулай эшләп карагыз. Миңа китереп бирерләр дип кенә көтеп утырырга түгел бүген көндә. Үзеңгә шөгыльләнергә кирәк, үзеңгә селкенергә кирәк. Әгәр дә менә шул селкенергә ярдәм итүчеләр булса, бу начар түгел бит инде. Айгөл, сезнең менә очракта сезнең хыялыгыз бар идеме? Ниндер үз алдыгызга максат куйдыгызмы? Һәм күпме ниндирәк дәрәҗәдә әлеге акчалата сезнең өчен ярдәм дип әйтик инде, ул гаилә өчен дә һәм сезнең шәхси үзегез өчен дә сизелерлек булды? Мин 9 класс кына белем алдым. 9 класстан соң кияүгә чыктым һәм безнең хәзерге көндә 5 балабыз бар. Һәм кулы шул минем күңелемне тынычландыру өчен бер эш. Һәм шушы эш белән гаиләгә күпмедер акча да китерү, ул үзе бер керем булып тора. Хобби белән дәген. Әзме күпме акча шау. Пожалуйста, чөнки социальный контрактның менә әле ул узган ел 20 мең алдым диде, шулай бит. Менә 20нче елда инде бу сумма безнең үз эшен ача икән кеше, ул инде безнең 50 меңгә кадәр булырга мөмкин. Анда инде индивидуаль карыйлар, нинди эш ачыла, тәртибен. Шуңа күрә менә мөмкинчелек артты. Һәм менә 5 балалы гаиләләргә килгәндә инде әле яңа елдан безнең бит инде яңа төр пособие билгеләнде. Инде Айгөл, сез дә мөрәҗәгать иткәнсез дип беләм. Мөрәҗәгать итәргә кирәк социаль яклау бүлегенә. 5 балалы гаиләләр инде бөтенесе безгә килделәр дип беләм мин, чөнки без январь башыннан аларны үзебезгә чакырдык, документларын тупладык. Һәм алар инде менә январь ахырында, февраль башында безнең инде һәрбер шушы гаиләдәге кешегә 5 бала әти-әни икән, менә 7 кеше кимендә инде бу. Әле безнең 8 балалы, 9 балалы гаиләләрдә бар. Алар ай сайын пособие ала торган булалар. Һәм монда әле тагын барыбер нинди генә эшләр эшләнсә дә, җитешмәгән яклары да була. Наил әфәнде, әгәр дә безнең тапшыруның ахырына кадәр вакыт теләни күп калмады, кыскача гына әйтсәк тагын, кайсы юнәлешләргә сез аеруча игътибар итер идегез менә физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр буенча? Безнең хәзер бик әйбәт профессиялар буенча, массаж буенча медицинское училищеда ниде Түбән Камада беренче группа чыгачак 21нче елны. Безнең массажистлар әйтик 90% белем алганнары эшлиләр. Эшлиләр әйбәт. Шәһәр балалары бар, бөтенләй дем сукыр кеше, аның хатыны да дем сукыр. Алар менә 3 бала үстерәләр, эшлиләр массажист булып, үзләренә үз акчаларына квартира сатып алдылар. Бер генә мисал, андый мисалларыбыз безнең күп. Шуңа күрә һәр без массажистларны җыябыз, аннан соң безнең музыкантлар бик күп. Алар хәзер безнең Казанда музыкаль мәктәп ачылды. Анда балаларны әзерлиләр. Алар консерваториягә, аннан соң училищега кирип профессиялар алар. Алар да уңышлы гына эшлиләр. Димәк, менә бер генә әйбер әйтеп китим. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә инде кагаз эше белән йөрү авыррак дип әйтсәк тә була инде. Бик авыр. Менә шуны әз генә үземнән чыгып әйтәм инде мин, чөнки әз генә узаграк йөрисе булды. Ул документ эшләре белән, кагаз эшләре белән әз генә җиңеләйтеп булса бик әйбәт булыр иде. Бу артык мәшәкатьләр тудырадыр, дөрестән дә. Тудыра, чөнки үзеңнең машинаң булмау, бөтен кеше дә машинада йөри алмый, бөтен үзең йөри алмыйсың, шуңа күрә үзеңнән башка ул документларны кул куярга кирәк, үзеңнән башка бирмиләр ул документларны, менә шунысын әз генә җиңеләйтеп җибәрсәләр бик җайлы булыр иде. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә. Әлбәттә, тагын бер шушы программалар әйбәт, ләкин ул беренче чиратта авыл җирлегенә адреслансын иде. Авыл, чөнки авыллар бүген үлеп бара. Шәһәрдә эш табу җиңелрәк, авылны сакларга адресланырга тиеш бу. Алсу ханым, әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу тулайым алганда демография... Авыллар үлеп беткәнгә мин риза түгел. Авыллар үлеп бетмәде, Аллага шөкер, әйбәт яшибез авылда. Юк, алай димәгез. Демография милли проект үсешендә сезнеңчә нәрсә таяныкка булырга тиеш? Милли проект буенча авылларга кагыла торган, менә безнең президентыбызга рәхмәт. Именно авылда яши торган хатын-кызларга тагы бер менә шундый төр безнең түләү билгеләнде узган ел, һәм безнең районда гына 157 әни авылда яшәгән, 25 яшенә кадәр беренче баланы алып кайткан.
50 мең алдылар. Үшінші баланы 29 яшы тулганча алып кайтучылар. Алар алдылар 100 мең. Алар безнең райондагына 25 булдылар. Шуңа күрә менә андый яшәниләр, алар мәсәлән бик тә рәхмәтле бу поддержкага. Инде сезнең белән бу Димәк, әлеге торган кеше бездә авыл үлә дип әйтмәсем, наоборот әле шәһәрдән Авыл кайтып җегете. үйләр салучылар, авыл башына үйләр салучылар бик күп. һәм гөрләтеп яшиләр. Гөрләтеп яшәүчеләр бик күп. Демография милли проекты дөрестән дә кайбер кешеләр өчен яңа ишекләр ачып кына калмый, кемнәргәдер бәлки тормышын тулысынча үзгәртергә дә ярдәм итәр. Эш дәвамлы булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.